Башкорт халык әкияте Төлкө менән аю. Борын бер заман бер аю урманда тургай тотып алган. Тукта әле. Өченче көн төлкө өйрәк тотып алу менән мактангайны. Мин дә уга барып мактанам әле дип, аю тургайды тешләп төлкө янына килде. Төлкө уның тургай тешләп мактанырга килүен әллә кайдан ук һизеп тора ине. Төлкө: "Аю дус, капканың нимә була?" Аю тешләрен кыса биреп кенә: "Тургай" дине. Төлкө: "Аю дус, ишетмәйем. Бүген таш яктап йоклагайным, колактарым тонган. Шәбрәк әйтсә" дигән булды. Аю: "Тургай, тургай. Бер дә ишетмәйем шул. Авызыңа һау уртлаган күк һөйләйһең. Асыграк әйтһәң, ни була, аю дус?" Аю был юлы авызын тутырып, "Тургай" дигәйне. Авызындагы тургай пыр итеп остыла китте. Төлкө: ишеттем. Тургай диһең икән." Аю: "Ишетүен ишеттең дә бит, тик тургайды осырттың шул" дип кукранды. Шуннан төлкө акыл әйтмәксе булып: "Мактана белмәйһең, аю дус" дине. "Дөресен әйткәндә, һин шыр алйот. Һиңә тургай дип әйтмәскә, кош диергә кәрәк ине. Шул сакта тешләрең дә асылмас ине, һәм кош та осмас ине."